Махсус хәрби операциядә катнашучыларның әниләре һәм хатыннары белән очрашу традициягә әйләнеп килә. Очрашуда хатын-кызлар үзләрен борчыган проблемаларны район җитәкчелегенә җиткерә ала. Мондый очрашулар гүзәл затларга да бер-берсе белән танышу, аралашу мөмкинлеген бирә. Район башлыгы Альберт Хуҗин хатын-кызларны бәйрәм белән котлады. Шушы көннәрдә гомер бәйрәмнәрен билгеләп үтүче ике анага чәчәкләр тапшырды. Инде СВО башланганнан бирле, егетләребез киткәннән бирле, барыбер күңелдә нинди генә зур бәйрәм булса да, бәлки туган көнегез, бәлки нәрсә булса да, мин беләм инде сезнең күңелдә бер, бер җирне тырнап тора торган борчылу бар, солдатларыбыз, малайларыбыз, ирләребез исән-сау микән, кайчан кайтырлар микән, шулай бит инде. Инде, Алла бирсә, без Әйбәт теләктә булыйк, алар исән-сау әйләнеп кайтырлар. Сезгә исәнлек, саулык теләп калабыз. Сезнең догаларыгыз безнең балаларыбызны саклап торучы догалар. Район прокуроры Данис Әхмәтҗанов та гүзәл затларга изге теләкләрен җиткерде. Нинди генә яшьтә булмасак та, әни, әни безнең иң кадерле кеше булып кала. Шуңа күрә Сигезенче март бәйрәме белән сезгә исәнлек-саулык, күңелегезне борчып тора торган хәлләр булмасын, бөтен теләкләр тормышка ирешсен, егетләребез исән-сау әйләнеп кайтсыннар, әйбәт хәбәрләр генә килеп торсын үзегезгә. Әниләр исә хис-кичерешләре белән бүлеште. Лениза Бариеваның улы ялга кайткан, Әлфия Ермолаева баласыннан хәбәр көтә. Флера Харрасова гүзәл затларны үз эченә бикләнмәскә, проблемаларын сөйләргә, аралашырга чакырды. Һәр ананың йөрәге бик сизгер. Аларның балаларга булган мәхәббәте беркайчан да сүрелми. Безгә, солдат әниләренә, зур ихтыяр көче, өмет һәм иман телибез. Сезгә рух көче, батырлык һәм түземлелек. Без барыбыз да чын күңелдән барлык геройларның исән-сау кайтуына ышанабыз. Денисым мобилизация белән Армиягә китте 22 нче җылның октябрь аенда. Менә шуннан бирле ике тапкыр җалга кайтты. Дүрт медалы бар. Ветеран дигән книжкәсе бар. Менә балаларым тынычлык теләем. Бу кайгыны бер кешегә дә күрсәтмәсен. Башыбызга да килмәде, что берәр кайчан безнең семья, гаиләгә дә бу әйбер кагылыр дип. Безнең малай теге җылны унынчы ноябрь көнне киткән ие хәрби операциягә. Мин аны әйтеп тә караган идем, тукта дип. Юк, ул анын үзенең шундый выбор булды. Үзе шулай итеп барамын дигәчтен, ул китте. Минем әйтәсе килә, терпение все потерят. Там не один мой сын, там их много. Нам просто нужно ждать. Хатын-кызлар бер-берсен тын да алмыйча тыңлады. Ара-тирә күз яшьләрен сөртеп алсалар да, сагыш-борчуларын тышка чыгармаска тырыштылар. Игелекле эшмәкәр Илгиз Исламовка бер үтенечне дә игътибарсыз калдырмаган район җитәкчелегенә рәхмәтләрен җиткерделәр. Бүген шундый матур бәйрәмгә чакырдылар. Котларсың әле дип әйттеләр. Менә чыктым да берьюлы бөтен әнине күргәч каушап киттем. Шундый авыр икән алар алдында чыгыш ясау. Мин барлык әниләргә сабырлык телим. Уллары, газизләре исән-имин кайтсыннар дип телим. Менә хәзергесе көндә безнең унбишенче тапкыр гуманитар ярдәм илтергә әзерләнәбез. Райондашларга бик зур рәхмәт. Актив, шул хәтле активлаштылар авыллар. Бәйрәм бүләге итеп яшь армиячеләр чәчәкләр таратты. Район мәдәният йорты хезмәткәрләре җырларын бүләк итте. Очрашу чәй табыны артында дәвам итте. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.